занимался разработкой игр, а сейчас следую грант Института развития интернета. 90 миллионов рублей на большой... Рөстәм Миннеханов белән Дмитрий Чернышенко форумдагы күргәзмә белән таныша. Монда иң заманча технологиялар ярдәмендә эшләүче программаларны тәкъдим итәләр. Барлыгы 18 проект. Иннополис университеты белгечләре үз хезмәтен күрсәтә. Я представляю передовую инженерную школу. Это федеральный проект, нацеленный на развитие технологического суверенитета в России. Мы как готовим инженерные кадры, которые в ближайшее время будут готовы выходить в наши IT-компании и разрабатывать новое программное обеспечение, так и разрабатываем программное обеспечение с применением искусственного интеллекта, которое позволит повысить продуктивность этих разработчиков. Әлеге форум кысаларында тәкъдим ителгән бу проектлар авыл хуҗалыгы, сәнәгать, транспорт тармагында эшне җиңеләйтергә ярдәм итә. Цифрлы технологиялар ярдәмендә заманча яңа мөмкинлекләр ачырга мөмкин. Мисал өчен менә бу Я-класс дип аталучы платформа укытучыларның күптән көтелгән хыял дияргә мөмкин. Гади генә сүзләр белән әйткәндә, әлеге проект ярдәмендә укытучылар күп кенә кәгазь эшләреннән котыла ала. Менә шушы компьютердагы проект укучыларның барлык эшләрен тикшереп, үзүк билгедә куя. Менә хәзер минем төп максатым шушы платформада татар телен булдыру. Мәктәптә укучылар белән сөйләшәм, бөтен сәйдә татар теле кирәк. Айгөл Дәүләтшина Я-класс проектының Татарстандагы төбәк менеджеры бу платформаны татар телендә эшли ала торган итәргә телим ди. Аларның проекты Мәскәүнең Сколково үзәгендә уйлап табылган. Я-класс ул белем бирә торган электрон платформа. Без укучыларга һәм укытучыларга ярдәмче. Безнең платформада 9 миллионнан артык укучы теркәлгән һәм меңләгән укытучы. Безнең платформа ярдәмендә мәктәп фәннәре буенча үзеңнең белемнәреңне күтәрергә мөмкин. Россиядә заманча технологияләрне үстерү буенча пленар утырышта сөйләштеләр. Россиянең әйдәп баручы югары уку йортлары вәкилләре тәҗрибә уртаклаша. Белгечләр яңача белем бирү төрләре, инновацион фикерләү алымнары белән таныштыра. По тому определению, которое нам говорит президент, это способность страны замещать или обеспечивать автономию своих технологий, независимо от тех условий, которые могут изменяться в мире. Рөстәм Миннеханов үз чыгышында әлеге форумның бик әһәмиятле булуын әйтте. Татарстан цифрлы технологиялар буенча әйдәп баручы төбәк буларак үз тәҗрибәсе белән уртаклашырга әзер ди ул. Ключевых тем этого форума – цифровая трансформация регионов России. Татарстан, как лидер по уровню цифровой трансформации, готов поделиться своим опытом. На базе университета Иннополис руководители вузов и их команды получают возможность развить компетенции, необходимые для их профессиональной деятельности. Югары һөнәри әзерлектәге белгечләр укытканда бу тармактагы компанияләрнең ихтыяҗын исәпкә алырга кирәк ди Татарстан президенты. Иннополис университетының алдынгы инженерлык мәктәбе IT белгечләр әзерләү һәм заманча технологиялар булдыруда зур өлеш кертә. Әлеге форумга без җыелдык, барлык булган икътисадта мөһим юнәлешләрне алып, андагы иң тискәре һәм иң катлаулы мәсьәләләрне шишер өчен. Иннополистагы форум 2 көн дәвам итә. Заманча стартапларда катнашучы алдынгы карашлы студентлар үз проектларын тәкъдим итәчәк. Югарыслан районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы.